1 май Йос һәм хезмәт бәйрәме Зәйдә 20-нче тапкыр Уйнагыз гармуннар фестивале белән билгеләп үтелә. 2016 елдан башлап фестиваль якташыбыз атказанган мәдәният хезмәткәре Хатвир Җиһаншин истәлегенә уздырыла. Баянчылар тарафыннан халык көйләре, үзләре иҗат иткән көйләрне такмаклар уйналды. Гармунчыларның һәрберсе үзенчә сайрата музыка коралын. Тальян, аккордеон, баян гармунда уйнау осталыкларын күрсәттеләр. Зәй шәһәреннән килгән Әнәс Илдарханов ел саен үз чыгышлары белән зәйлеләргә бәйрәм рухы бүләк итә. Мин Усть-Мужемиркамская районында и бәләкәй чактан уже уйный башладым, где-то 6 яшьтә уйный башладым. Бабайларның, абыйларның, әтиләрнең бөтенесен гармонист булдылар, гармуннарыбыз бар иде безнең. Армияларда хезмәт итеп, гармуннар белән киттем, гармуннар белән кайттык. Без элек бит 69 елда хезмәткә киттем. 71-дә кайттым. 1 май Йос һәм хезмәт бәйрәме белән зәйлеләрне район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин тәбрикли. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Хатвир Җиһаншин истәлегенә узучы фестивальнең әһәмиятле булуын ассызыклый. Хатвир Габдулхакович внес огромный вклад в развитие культуры в Заинском муниципальном районе, который более 40 лет отдал любимой профессии. Пожелаем нашим участникам новых музыкальных идей, новых творческих успехов. Исегезгә төшерәбез, Хатвир Җиһаншин районда гына түгел, Татарстан буенча танылган Умырзая вокаль ансамбле, Зәй дулкыннары гармунчылар ансамбле, Нур фольклор ансамбле белән җитәкчелек итте. Фестивальдә баянчының кызы, оныгы һәм бер туганы да катнашты. Без бик дулкынланып шушы бәйрәмгә килдек. Зур горурлык белән килдек. Зәй халкына, Зәйнең руководствосына, администрациясына бик зур рәхмәтле без шушындый матур бәйрәм үткәргәне өчен әти исеме белән. Зәйдә шушылай күп талантлар бар икән, алар үсәләр, алар баянны, гармунны ташламыйлар. Әти моңа бик шат дип уйлыйм, җаны бик шат дип. Сәхнәдән гармун моңа агылганда мәйданда район мәдәният йортлары әзерләгән күргәзмәләр эшләде. Табигый материалдан кәрҗиннәр, шикелгән сөлгеләр, көнкүреш әйберләре, музыка кораллары белән һәркемгә танышырга мөмкин булды. Бүгенге күргәзмәбездә сез шушы оешмаларның эшләрен күрәсез. Кемдер шигү шигә, кемдер бәйләү бәйли, калфаклар шигәләр. Менә Карман авыл клубында менә шушындый курчаклар тегәләр. Фестивальгә нәтиҗә ясалып җиңүчеләр дә билгеләнде. Кыскасы, зәйлеләр алга таба да тырышып эшләргә дәрт һәм дарман алды бәйрәмдә. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.